Татарстан Республикасы мәркәзе үзендә дөнья күләм спорт чараларын кабул итә һәм Казаныбызда заманча спорт сарайлары төзелә. Бүген ул Россиянең спорт башкаласы исемен горур йөртә. Күптән түгел Казаннан Төркиянең иске шәһәренә яшел фитнес социаль спорт хәрәкәте килде. Паркларда спорт юнәлешләрен популярлаштыру максатын куйган проект турында тулырак Илсур Нафиков видео язмасында. İsənmisiz? Bu günlərdə Tataristan Respublikası Yaşları həm Yaşıl Fitness proyekti İskişəhərdə. Atna boyuna Tataristan Yaşları İskişəhərdəki bizning millətdaşlarımızga, qardaşlarımızga özlərinin sport proqramısını alıb keldiler. İskişəhərnin türlü parklarında, türlü yerlərində, türlü meydanlarında sport proqramları turmuşqa aşırılacaq. Həm indi bugün onun birinci günü, açılış günü. Həm Yaşıl Fitness proyektinin İskişəhərdəki birinci adımları. Әйдәгез, birgə күзәтеп алыйк. 2015 ел Татарстанда парклар һәм скверлар елы итеп игълан ителгәннән соң бу аланнарда барлык татарстанлылар өчен сәламәтләндерү максатлы яшел фитнес проекты башланып китте. Проектның төп максаты ачык һавада зумба, йога һәм башка заманча спорт программалары. Татарстан Республикасы туризм үстерү үзәге бу яңа юнәлеш белән Төркияне таныштырырга булды. Без Татарстанны танытырга килдек. Хәзерге вакытта туризм яңанан күп яңа проектлар бар. Без яшел фитнес проекты белән төгәселемтәдә. Соңгы вакытта яшьләр сәламәтләндерүгә күп вакыт игътибар итәләр. Эскишәһәр администрациясе дә бу проект белән кызыксынды. Безнең милләттәшләребез дә монда күп яши. Шуңа күрә без монда бүген. Яшел фитнес социаль спорт хәрәкәте чит илләргә чыгып, беренче буларак тәҗрибәсе белән кардәш шәһәре булган Искешәһәрдә уртаклашты. Программада ачык һавада күмәк иртәнге зарядка, төрле юнәлешләр буенча спорт күнекмәләре белән шөгыльләнү, өлкәннәр һәм балалар өчен интерактив зоналар, конкурслар һәм бүләкләр уйнату. Исәймесез, мине исемем Мурат. Green Fitness – это проект по проведению бесплатных тренировок на свежем воздухе. На данный момент мы запущены уже в 63 городах по всей России. И к нам присоединилось порядка 300 тысяч участников. И вот впервые мы вышли на международную арену и запустились в городе Искишәһәр, город-побратим с Казанью. И, на мой взгляд, проект «Зеленый фитнес» является неким таким проектом по укреплению взаимоотношений городов-побратимов. Искешәһәр татар милли оешмасы агзалары да Казаннан килгән милләттәшләребез белән очрашырга килделәр. Татарстаннан чит илләргә килгән проектлар һәм шәхесләр вакыт табып, җирле татар җәмгыятьчелеге вәкилләре белән очрашырга, кайткач аларның тәкъдимнәрен исәпкә алып эш итәргә тырышалар. Дөнья буйлап сибелгән татар кешеләренең Татарстан Республикасы хөкүмәте белән турыдан-туры аралашу мөмкинлеге булу игътибар һәм ихтирамга лаек. Бәйрәм шундый рәхәт булды, шундый матур булды. Татарлар килделәр, бәйрәм күрсәттеләр. Мин балам белән килдем, споры ясадык, бик куандык, бик матур булды. Рәхмәт. Шулай итеп, кардәш булган Искешәһәргә Казаннан Яшел Фитнес социаль сәламәтләндерү проекты килеп җитте. Атна буена шәһәрнең төрле паркларында спорт һәм сәламәтләндерү программасы дәвам итәчәк. Һәм барлык Искешәһәр халкын без бу программаларга чакырып калабыз. Инде минем әйтүемчә, сәламәт тәндә, сәламәт рух дуслар. Бергә булыйк, бердәм булыйк, һәм сау сәламәт булып калыйк. Махсус татарлар тапшыру өчен Касым Нурдинов, Илсур Нафиков, Искешәһәр, Төркия.